Сәлем дуслар, Татарстанның төп җиде яңалыгын тәкъдим итәргә әзербез. Туктале Роберт, син нигә башыңдагы ул нәрсәне салмадың ул? Гүзәл, бу үз изоляция режимы белән минем башым тигәнәккә охшаган инде. Әмма сине белән килешәм, эфирда кәпәш белән утыр булмазга фуйтыгыз. Әйе. Сине озын чәч белән күрү бераз сәйрәк булыр иде анысы. Ярый яңалыкларга күчик шулай. Одна Путинның хөкүмәт әгъзалары белән илдәге санитар-эпидемиологик вазгыятькә багышланган яңа киңәшмәсеннән башланып китте. Ил җитәкчесе сүзләренчә, кызганычка, әлегә дәүләттә авыру белән бәйле хәл яхшырмый. Тагын Путин сүзләренчә, оборона министрлыгы чит илдә пандемия белән көрәшү тәҗрибәсе туплап кайтты. Шуңа да әлеге резервларны кирәк чакта ил эчендә дә кулланып булачак. Атна уртасында Путин кабат чыгыш ясады. Кыскача нәтиҗәләр генә китерик. Җиңүнең 75 еллыгының кагылышлы барлык чараларны шул исәптән 9 май парадында хәлләр яхшырганчыга кадәр кичектереп торачаклар. Яңа торак алу өчен дәүләт ярдәме белән еллык 6,5 ставкалы ташламалы ипотека программасын гамәлгә кертәләр. Регионнарда исә торакны 3 миллион сумга кадәр алып була. Тагын кече һәм урта компанияләр кире кайтарырга кирәк булмый торган финанс ярдәме алачак өлкәләр билгеләнде һәм регион бюджетларына федераль казнадан 200 миллиард сум акча күчереләчәк. Дүшәмбедә ОПЕК+ килешүе турында яңа мәгълүмат билгеле булды. Коронавирус энергия чыганаклары базарына йогынты ясады. Әлеге тармак Игорь Иванович Сечин фитнесеннән соң булай да хәлгә килә алмый инде билгеле. Нефткә ихтыяҗ кимеде, бәяләр шулай ук әле дә түбән. Шуңа да 23 ил яңа ОПЕК+ килешүе төзергә булды. Икътисадчылар билгеләвенчә, коронавирус бәяләр сугышын мәгънәсезгә чыгарып калдырды. Шуңа да барда килешә башларга мәҗбүр булды. Хәзер сорау туа, пандемия булмаган очракта Сечин килешүләр өстәле артына утырмаган булыр идеме әллә? Һәм глобаль дәрәҗәдәге сорау бар. Бәяләр сугышы нинди максат белән уйланылды соң? Һәр якта зыян күрде бит. Бигрәк тә Россия. Шәмбедә Мәскәү, аның өлкәсе һәм Санкт-Петербургтан килүчеләргә карата мәҗбүри карантин игълан иттеләр. Әлеге чаралар шулай ук республикага чит дәүләтләрдән керүчеләргә дә кагыла. 14 көнлек карантин коронавирус очракларын кертүне киметергә ярдәм итәчәк дип аңлатыла. Ә менә карантинны бозучыларга күп меңлек штрафлар каралган. Татарстан Республикасының Дәүләт Советында рискларны киметергә уйлап, сессияләрне читтән торып үткәрү регламентын кабул иттеләр. Депутатлар 6 мәйданчыкта җыелачак, һәрберсендә 20дән дә артык кеше булырга тиеш түгел, һәм кул күтәреп кенә тавыш бирәчәк алар. Чәршәмбедә Сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков брифинг үткәрде. Марат Наилевич федераль масса күләм мәгълүмат чараларында таралган хәбәр Татарстанда пневмония белән авыручыларның артуы турындагы ялган мәгълүматны кире какты. Республика мондый куркынычны кире кагырга әзер диде ул. Татарстанда 3049 ятак әзерләнгән, 44 медицина белгече өйрәтелгән. Һәм тагын министр республикада чит илләрдән кайтучылар өчен сәламәтләндерү лагерьләре һәм отельләр базаларында 7 учреждение әзерләнүен дә әйтте. Аларда 1187 урын бар. Андый урыннар рәтенә Ливадидан ала тагын Костер, Заречье, Регина кебекләр дә бар. Шәмбедә исә беренче шифаханә кунакларын кабул итте. Төн уртасында Казан аэропортына Таиландтан кайтучы борт төшеп утырды. Ул Казанга 100дән артык татарстанлыны кайтарды. Соңыннан борт Уфага очты һәм монда да 70 кешене алып кайтты. Таиландтан кайтучыларның барысы да Ливадия шифаханәсенә обсервациягә урнаштырылды. Шул рәвешле туристлар өчен мәҗбүри отпуск ялы тагын 2 атнага азайтылды. Тагын бер игътибарга лаеклы яңалык. Гадәти тормышта халык арасында шын бәйрәмгә әйләнергә мөмкин хәл. Россиядә бензин бәяләре кимү игътибарсыз гына калдырылды. Без өйдә генә утырган арада азысларда бәяләрне алыштыралар. Әмма хәзер тиз генә машинагызга утырып, ягулык салырга дип заправкага җилдерергә ашыкмагыз. Ил күләмендә бензин бәяләре уртача алганда 4 тиенгә генә төшкән. Кайбер урыннарында бәя кимүмәгәндә. Әмма бәяләр кимеде дигәне матур яңгыр бит инде. Җомгада Түбән Камада Танека комплексында 2 төрле җитештерү эшләтеп җибәрделәр. Җайланмалар барлык комплекс төзелешенең беренче чиратында соңгыларыннан саналды. Алар кораблар өчен экологик ягулык, мотор ягылуы өчен шимал җитештерергә ярдәм итәчәк. Аларны ачу өчен Химградка зур делегация белән Рөстәм Миңнеханов үзе килде. Республика президенты безнең хәзер коронавирус һәм икътисадта проблемалар булган авыр чорда яшибез. Әлеге вакыйгалар туктап калмыйча алга омтылырга мөмкинлек бирә диде. Елның төп мәдәни яңалыгы Гүзәл Яхинаның
Зөлейха күзләре ночы романы буенча төшерелгән һәм көтеп алынган сериал булды. Һәм әлеге сериал фаразланганнан да зуррак яңгыраш алды. Әсәрнең дә, фильмның да эчтәлеге тулаем ил тарихының авыр һәм кайгылы чорын сурәтли. Тарихның без дә белергә тиешле өлеше бу. Роман Гүзәл Якинаның шул чорны күз аллавы. Ул әсәрне тарихи вакыйгаларга нигезләнеп язган. Безнең фикеребезчә, сериал гаделсез тәнкыйть утына тотылды. Илнең тарихы һәм үткәнен онытырга теләгән кешеләр тәнкыйтенә эләкте. Шуңа да без безнең тарих, наша история флешмобын башлап җибәрдек. Сериал сездә нинди фикерләр уятты? Сез бу турыда ниләр уйлыйсыз? Менә шул турыда сөйләгез. Туганнарыгыз һәм танышларыгызның ул чорлар турында сөйләгән хәлләре белән уртаклашыгыз һәм Instagram профилендәге язмаларда һәм сторизда безнең тарих, наша история хэштегларын да куярга онытмагыз. Кызлар, бу атнада истә калырлык төп яңалыклар шушылар иде кебек. Сезнең белән яңа очрашуларга кадәр саубуллашып торабыз, сагынып торыгыз. Роберт, синең исеңә төшерәм. Бүгеннән чәч тарашханәләр эшли башлады. Гүзәл, киләсе тапшыруда мин тагын да матуррак булып күренермен. 11